Siz inде журналистиканың күп кенә жанрларын өйрәндегез. Бүген мин сезгә мәкалә турында сөйләрмен. Рамил апагыз сорап иде, мәкалә нәрсәдән аерыла? Сез беләсез микән, гарәп телендә күп кенә сүзләрнең бер хәрефен алмаштыру җитә, һәм сүз бөтенләй икенче мәгънәгә ия була. Менә татар телендә дә андый сүзләр бар. Әгәр дә без мәкалә сүзенең соңгы хәрефен авазын йотсак, безнең сүзебез мәкаль дигән мәгънәгә ия булачак. Кызганычка каршы, безнең арада мәкаль белән мәкалә сүзен бутаучылар бар. Мин сез дип әйтмим, ләкин шушындый уңайсыз хәлгә калмас өчен, әйдәгез мәкаль нәрсә нинди төшенчә ул һәм мәкалә нинди төшенчә икәнен аерым-аерым ачыклап карап китик. Мәкаль безгә гарәп теленнән кергән. Ул кыска, тирән мәгънәгә ия, акыллы һәм бик зирәк дигән сүз. Ул тиешсез җирдә кулланылмый, урынын белеп кенә кулланыла, мәгънәсенә карап кына кулланыла. Менә шул вакытта гына ул сүзнең көченең тәэсире дә арта һәм мәгънәсенә дә тирәнәя. Димәк, мәкаль юка гына бит инде татар теленең хикмәте димәгәннәр. Димәк, мәгънә ул халык тормышының тәҗрибәсен туплаган бик зирәк һәм кыска бер җөмлә дип әйтик. Ә мәкалә нәрсә? Мәкалә ул алдагы дәресләрдә сезгә Риза апагыз Зәйни берникадәр аңлатма биреп киткән иде. Мин дә аның менә бер фикерен кабатлыйсы килә. Мәкалә төшенчәсе журналистикада, журналистлар арасында төп төшенчәгә әйләнеп китте. Безнең беребез дә интервью яздык, репортаж яздык, интервьюм басылды дип сөйләшмибез. Һәр вакыт мәкалә яздым, мәкалә чыкты дип әйтәбез. Ә бит мәкалә үзе бер аерым жанр ул. Сез инде беләсез, журналистикада жанрлар төп 3 төркемгә бүленә. Беренчесе аның хәбәри жанрлар, икенчесе аналитик жанрлар, өченчесе әдәби публицистик жанрлар. Хәбәри жанрларга нинди төрләр керә? Интервью, репортаж, хисап һәм хәбәр. Өченче төркемгә юмористик, әдәби публицистик жанрларга юмористик, сатира, эссе, очерк һәм башкалар. Аналитик жанрларга бу мөхбирнамә, рецензия һәм мәкалә. Мәкалә ул аналитик журналистикада иң төп жанр дип саныйм мин. Мәкалә ул иҗтимагый әһәмияткә ия булган проблеманы күтәрә. Бу проблеманы өйрәнә, аның чишү юлларын эзли, чишү юлларын күрсәтә. Монда бер дәлилле йомгагы була аның һәм нидер нәтиҗәгә килү. Менә бу шушы форматта язылган күләмле әсәр. Мәкалә жанры башка жанрлардан аермалы буларак, аның төп үзенчәлеге шунда. Әйтик, мөхбирнамә ул бер генә факт белән эшләсә, ә мәкалә ул фактлар системасы белән эшли. Әйтик, мөхбирнамә күренешнең эчке бер асылын аңлатып бирсә, безнең мәкалә шушы эчке бер күренешнең тормыштагы башка төрле фактларга, башка төрле якларына бәйләп анализлый. Менә бу мисалда моны аңлатсак, балалар, сез хөрмәтле укучылар, әйбәтрәк аңларсыз. Әйдәгез, мин сезгә моны һәм мисал өстендә аңлатып китәм. Рамил апагыз әйтте, мин бик озак еллар Юлдаш газетасында эшләдем һәм без чыгардык шул вакытта гаилә учагы журналлар. Менә шушы журналда минем бер язмам басылып чыкты. Бу төсләре төрле. Мамадыш Күкмара районының Мәмәшир юктагы ялгыштым, Күкмара районының Күкшил авылында яшәүче Байтимировлар гаиләсе үзләренең хуҗалыкларында бик матур томшаклары төрле булган, тәпиләрендә шундый юннар үскән, бик күп төрле кош-кортлар асрыйлар. Аларны ничек асрыйлар, ничек итеп аларны инкубаторда чыгаралар, ничек итеп үстерәләр, ничек итеп тәрбиялиләр һәм алар шул рәвешле үзләренә ит җитештерәләр. Менә бу безнең нинди жанрга карый? Бу безнең мөхбирнамә. Бу аларның эчке кухнясын ача, эчке асылын ачкан язма мөхбирнамә. Менә бу теманы мәкаләдә үз эченә ала. Мин менә Шәһри Казан газетасына эшкә килгәч, мин шушы темага тагын бер мәкалә яздым. Бусы инде аналитик жанрдагы мәкалә, табышлы тармакы тизлек ярата, менә сезгә күрсәтәм укучылар. Бу нәрсә белән аерыла бу мәкаләдән. Шулай ук безнең республикабызда бик күп
шиби чыгара торган, тавык ите җитештерә торган фабрикалар. Анда да шибиләр шулай ук инкубаторда чыгара. Нәкъ шушы очрактагы, беренче очрактагы шикелле. Ләкин беренче очракта аларның шибиләре үзләренең табигый усул белән 3 айга якын вакытта үссә, безнең завод, безнең фабрикаларда шибиләр 35 көн эчендә җитештерәләр ит булып. Булай мөмкинме? Әлбәттә мөмкин түгел. Алар кулланалар шундый безгә асулар, антибиотиклар, прививкалар, гормоннарга йогынты ясаган препаратлар кулланалар. Булай эшләү дөресме? Булай эшләү ярыймы? Һәр очракта да уңышлымы? Моның нинди асыл үзенчәлеге бар? Монда проблема бармы? Бар. Чөнки бу кыска вакытта җитештерелә торган ит химик препаратлар ярдәмендә. Без беләбез, химик препаратлар алар кеше организмы өчен зыянлы препаратлар. Бу мәкалә жанрында языр өчен, демәк, без бу теманы бик тирәнтен өйрәнергә тиешбез. Башка фабрикаларда ничек? Аларда да шулай ук. Безнең бар тагын әле крестьян фермер хуҗалыклары, тавык ите җитештерү шөгыльләнүче һәм бар шәхси ярдәмче хуҗалыклар. Аларда хәл ничегрәк тора? Аларда да нәкъ шулай. Димәк, безнең белгечләр фикер белән сөйләшкәч, анда эшләүче җаваплылык шулай сөйләшкәч тә алар инде аңлаталар. Антибиотикларсыз гына үстерү мөмкин түгел. Безнең мәкалә жанры ул аның сәбәпләрен дә ачыкларга тиеш. Монда сорау туа, ни сәбәпле? Әгәр дә алар күпләп күләмдә үстергән вакытта менә бу прививкаларны, антибиотикларны кулланмасалар, кышкыртлар авырырга бик яраталар, аларның авырулары бик күп төрле. Әгәр дә берсенә генә авыру юкса да, бөтен фермасы, бөтен шушы фабрикасындагы тавыклар бер көн эчендә юкка чыгарга мөмкиннәр. Шуның өчен антибиотикларны кадау мөһим. Без инде мөһим, ләкин бит ул зыянлымы? Тагын без белгечләр фикеренә колак салабыз. Ни дәрәҗәдә зыянлы? Без бит инде проблеманы күтәрдек, хәтерле яклап өйрәндек. Чынлап та бу борчуга сала торган бик масштаблы проблема. Моның чишү юллары бармы? Бар, әлбәттә. Безнең бар тагын шәхси хуҗалыкларыбыз, үзе эшенә үстерә торган тавык шибиләрне кешеләребез. Алар да әлбәттә 2 айлык итеп алалар шибиләрне. Менә бу бар темада язмада языла. Алар бу вакытта аларның да шибиләренә кадалган була антибиотикларда һәм прививкаларда, ләкин алар үзләренең бернинди кушылмаларсыз азыкларын ашаткан вакытта безнең бу антибиотикның барлык ниле матдәләр дә организмнан аларны чыгып бетә. Демәк, алар чиста экологиятан чиста җитештерү мөмкинлеге бар. Бит безнең командалы фабрикалар кала менә шушындай шикле булган зонада бу проблеманы хәл итү мөмкинлеге юкмыни? Һәм без тагын да теманы тирәнрәк өйрәнеп, мөрәҗәгать итәбез белгечләргә. Бар икән. Менә бу пребиотик дигән төшенчә бар. Бу табигый микроблар кертеп, бу хәлдән чыгу юлы бар. Һәм әгәр антибиотиклар менә бу тавык шибиләрнең иммунитетын нитсәләр, җимерсәләр, бу пребиотиклар киресенчә иммунитетны ныгыталар. Димәк, бу проблеманың чишелеше бар. Пребиотиклар кулланып, табигый усул белән дә үстергән мөмкин икән. Мин инде әйтеп киттем берникадәр. Проблеманы чишү юлын без күрсәттек. Сәбәпләр куела дидем. Сәбәпләргә без инде менә сәбәпләрне туры әлбәттә җавап бирдек. Тагын сәбәп кабатлап әйтәм. Мәкалә ул иң актуаль булган темаларга языла һәм чишү укучының борчыган сорауларына җавап табып бирә. Без җавап таптык һәм уйланырга мәҗбүр итә. Безнең укучы алдында уйланырга біз чишелеш таптык. Укучы, демәк, чиста юл белән җитештерелгән шәхси хуҗалыклардагы тавык итен сатып ашый ала һәм шушы фабрикаларда арзан бәягә җитештерелгән, фабрикада җитештерелгән химик усул белән арзанрак инде сатып ала. Укучыга уйланырга без җирлек тудырдык. Совет чорында мәкалә ул 3 төрле формага бүленә иде, башкачарак формага бүленә иде. Хәзер без төп 3 төрле формага бүләбез. Бу гомум тикшерү мәкаләсе, бу инде күләмле язма, глобаль проблемаларны күтәрә, икътисади, сәяси, илләр арасындагы мөнәсәбәтләр, әйтик, илнең экономикасын анализлаган бик обзорный мәкалә дип әйтик, менә шундый языла. Сәяси, социаль мәсьәләләргә багышланган икенче төркеме, монда инде шул ук мәгариф, сәламәтлек проблемаларын үз эченә ала торган мәкалә һәм полемик мәкалә. Бу нинди мәкалә? Бу әгәр дә газетада бер авторның язмасы чыкты ди. Сез аның белән килешмисез ди.
Сез әлбәттә ул авторның фикерләре дөрес түгел икәнлеген дәлилләп үзегез мәкалә яза аласыз. Әмма бу очракта да сезнең фикерләрегез аның дөрес түгеллеген дәлилләнгән булырга тиеш. Менә мәкаләдә тагын бер мәкалә яза тагын бер үзенчәлеге бар аның. Мәкаләнең башыннан алып ахырына кадәр фикер тезис дип әйтәбез, төп фикер үрелеп бара. Ул башында башланган икән, безнең язманың соңгы ноктасына кадәр ул язма буйлап дәвам итәргә тиеш. Әлбәттә, аңа бу төп тезиска, төп фикергә башлангы кечерәк тезислар ярдәм итә, алар аны куәтли, ә бу кечкенә тезисларны дәлили безнең аргументлар. Әйдәгез, менә мондый мисал китерик. Агач кәүсәсе. Бу агачның сау агач һәм аның яфрак ярга сәләтле икәнлеген беренче дәлили безнең кәүсә. Кәүсә ни кадәр юанрак һәм төп булса, безнең төп тезис, төп фикеребез аңлата шушы кәүсәнең агачның кәүсәсе. Агачның кәүсәсеннән китә ботаклар. Булар безнең ярдәмчел тезислар. Һәм агачның яшеллеген күрсәтер өчен шушы ботакларда аргументлар, яфраклар яра, димәк безнең алар аргументлар. Тезисләрне дәлилли торган аргументларны безнең агачыбызның яфрак ярганнан да дәлилләр булды. Димәк, төп темада шулай. Үзенең ярдәмчел кичкенә темалар, кичкенә дәлилләр була төп фикернең һәм аргументлар. Тагын мәкалә язган вакытта бар шундый төшенчә, факт һәм фикер. Әгәр дә мин әйткән булсам, мәкаләдә фабрикада җитештерелгән тавык ите миңа ошамый дип, бу фикер генә була. Әгәр дә әйткәнмен икән мәкаләнең башында фабрикаларда җитештерелгән тавык ите ул зыянлы дип, бу очракта менә фактны дәлилләргә кирәк фактлар белән бу сүзне. Ничек итеп, без инде әйттек, менә язма барышында без аны белгечләр фикерен дә кертеп ачыкладык, дәлилләдек. Менә шуларны әйтә алам. Һәм бу фикерне дәлилләгән вакытта без инде төрле чыганакларга, белгечләр фикеренә таянырга тиешбез. Ул ныгытып дәлилләнергә тиеш. Буш сүз белән генә түгел. Бу очракта менә төгәл генә катгый таләпләр юк. Ләкин без беләбез, һәр нәрсәнең башы, уртасы һәм ахыры була. Мәкалә язуында киреш өлеше, урта өлеш һәм йомгак өлеше. Ләкин бүгенге заманда әйтик, газетаны, менә Шәрик Казан газетасын алсак, менә без шулай ачкан вакытта укучының күз салгачта, укучының игътибары, күзе синең язмада эленеп калсын өчен язманы иң тәмле җиреннән, иң кәттә өлешеннән башларга кирәк. Шунсы ул син йөгертәдә үтеп китә язмаңны. Ә газетаны ачкач та укучының бөтен игътибары синең мәкаләңә төшсен өчен, шунда тоткаланып сине укып китсен өчен ул мәкаләне иң тәмле җиреннән башлау кирәк. Ул йомгак та булырга мөмкин, ул урта бер җире булырга мөмкин. Монда без рит дип әйтәбез, матур җөмләләр кулланырга, кызык җөмләләр кулланырга мөмкин. Без яисә кытышкыч саннар, яисә мәкаләнең бөтен эчтәлеген ачып бирә торган бер сүз белән без аны башларга мөмкинбез. Шуңа күрә монда нинди дә булса аерым бер критерийлар, аерым бер таләпләр юк. Иң мөһиме ул менә тәмле җиреннән, лектереп атырган өлешеннән башланырга тиеш. Күләмле дип әйттек, күләмле мәкалә, күләмле язма ул мәкалә. Димәк, аны мөһим бүлекләргә бүлү. Менә баш исеме аның бик күңелле тотып ала торган, игътибарын җәлеп итә торган булырга тиеш. Һәм бүлекләргә бүлү. Бүлекләрнең дә исемнәр, бүлекләргә дә исем кую шарт. Безләрен подзаголовок дип әйтәбез. Исем аслары да менә кызык булырга тиеш. Игътибарын җәлеп итәргә тиеш. Журналист булу авыр да, әгәр дә эшегезне яратсагыз, җиңел дә. Чөнки журналистның тормышы ул юллар белән бәйле, командировкалар белән бәйле. Буры шикелле ана аяклары, ерта аяклары туендыра. Әгәр дә сез була шундый мәлләр, иртәнге сагат 4-тә чыгып китәсез һәм сез соң гына сагат 11-дә, кичке 11-дә кайтып керәсез. Көне буе эшләп, арып, алҗып, нинди генә елның нинди генә фасылы, нинди генә көне булмый. Сез аларга әзер икәнсез, эшегезне яратсагыз, әлбәттә сез бу шартларга әзерсез. Авыр да, җиңел үзеңне яраткан эшеңне эшләү һәр вакытта да җиңел. Ә инде аның кыйнлыклары эш барышында булмый калмый. Эшегезне яратсагыз, ул авырлыклар сезгә менә тары бер кебек кенә калып күренерләр. Иң менә
еш күзәтә торган хата ул миндә генәдерме, бәлки башка журналистларда шулайдырмы? Ул гадәттә геройның исеме Гөлназ дип башлана. Бу Гөлназ була инде чынлыкта. Кайсы вакытта язма ахырында шул Гөлфирәгә әйләнә дә куйган нишләптер, ни сәбәпледер. Әллә алдан язган герой чыгып бетми баштан. Әллә нәрсә менә шундый очраклар булгалый. Кабат укганда аны күрәсең, төзәтәсең, ә менә шундый ялгышлар киткәли. Әйтик, ниндә булса хәлләр турында язган вакытта күренешләр. Әлбәттә, өйрәнеп бетереп барысын да ачыклап бетереп язарга кирәк. Ялгыш фикерләр китмәскә тиеш мәкалә язган вакытта, бигрәк тә менә бу мәкалә жанрында. Журналист кешегә һәр вакытта гомер буе өйрәнү дигән нәрсә, уку дигән нәрсә хас булырга тиеш. Менә бу нинди генә проблемага алынсаң да, син аны төбенә төс куеп, төбенә төшеп өйрәнергә, өстәмә чыганаклардан, китаплардан укып өйрәнергә, белергә, үзең аңлаганнан соң гына шул теманы язарга алынырга тиешсең. Димәк, журналист ул гомер буе укый, гомер буе белем исти, үз өстендә эшли. Шунсыз булмый журналистикада. Мондай фикерне авылларда йөргәндә ишетергә туры килә. Бер үк әйберне язасыз. Ләкин бит һәр газетаның үзенең укучысы. Элек аңлыйм, сезгә күрергә туры килмәгәндер кызганычка каршы. Әмма әти-әниләрегез хәтерли, әле хат ташучыларның иңнәренә аскан сумкаларында бик күп итеп алар газетаны тутырылган була иде. Һәр йортка 6-шар, 7-шәр газета киләкәт торган булган. Ул еллар хәзер артта калды. Безнең күп дигәндә 4-тәр басмага язылырга мөмкин укучыларыбыз. Әйтик, Шәһри Казанда чыккан газета язманы башка газеталарда язмаслар, ул теманы күтәрмәсәләр, бөтен кеше дә Шәһри Казанны укымый. Ул теманы өйрәнмичән, укымчы читтә калырга тиеш түгел. Уңай һәм тискәре яклары бар әлбәттә, әмма уңай ягы күбрәк. Аннары соң була шундай темалар. Нәкъ менә газета басмалар, журналлар, басма матбугат аны күтәреп алырга тиеш. Шул вакытта гына проблема үзенең шишелешен эзләп таба ала. Әйткәннәр бит, яуда да менә бер генә хәрби, ул сугышчы түгел, мәсәлән, күмәк булганда гына нәрсәгә дә ирешеп була. Бердәмлектә бит көч. Кайбер проблемаларны бөтен газеталарда күтәрү киресенчә отышлырак. Шул вакытта гына безнең аны югары җитәкчелек күрә, шул вакытта гына үзенең шишелешен эзләп таба. Аерым-аерым кайдыр бер теманы күтәрү бер газета отышлы булмаска да мөмкин. Әйе, темаларның кабатлануы тискәрерәк күренештән, чөнки бөтен кеше бер сүзен сөйләсә, да күңелле түгел. Ләкин бу үзенең бу нормасынан дип әйтик, чыкмаска тиеш. Уртача барырга тиеш. Була андый очраклар. Сирәк булса да күзәтелә. Бу икенче бер төрле факторларга бәйле, чөнки журналист үзенә өстәмә керем эзләп, бер үк әйберне ике төрле газетага эшләгән очраклар бар. Ләкин мин үзем моны хупламыйм, чөнки ике төрле фронтка эшләү ул дөрес түгел. Син бөтен җаның, тәнең белән үзең эшләгән газета өчен янып эшләмәсәң, димәк бит инде син газеталар үзара бар да барлар конкурентлар. Икенче бер фронтка басып эшләсәң икән, бу дөрес әйбер түгел. Бик сәләтле кеше булса, бер үк әйберне ике төрле итеп яза алу бөтенләй дә булырга мөмкин. Ләкин сирәк. Ләкин киңәш итмәс идем мин алай иттереп. Чөнки кеше, журналист үзе эшләгән басманы хөрмәт итә икән, үзен хөрмәт итә икән, бөтен көчен, йөгәрен биреп үзе эшләгән газетада язарга тиеш ул язманы дип саныйм мин. Мин үзем алай итеп эшли алмас идем. Беренче чиратта ул бу мәсьәлә мәкалә язарга кергәндә теманың актуальлыгына, кирәклегенә, халык мәнфәгатьләре өчен кирәклеген аның уйларга карарга тиеш. Һәм ул теманы ул беләме? Бу темага алыныр өчен ул теманы үзе тирәнтен итеп аңлыймы? Шуларга игътибар итәргә тиеш. Һәм моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ул азрак үзенә күрә бер план сызырга тиеш. Бу теманы, мәкаләне язар өчен бу темага аңа нишләргә кирәк? Кайда мөрәҗәгать итәргә, нинди чыганаклар табырга, нинди фактлар табырга, кая мәгълүмат тупларга, ничек итеп тупларга, барысында шушларны ул уйларга тиеш. Үзенә бер план сызып куярга тиеш. Чөнки ничекләр шулай гына эшләп булмый. Мин мәктәптә укыганда ничектер пьесалар укырга яратадыр идем. Мин аларны үзем булып уйный укыдыр идем. Каян килгәндер андый нәрсә, йокламыйчан, инде әни миңа әллә ничә мәртәбә кисәтү ясыйдыр ия, менә пьесалар укырга ярата идем.
Менә журналистикага эшләргә килгәчтен безнең мәрхүм редакторыбыз Раниса Фәнни Газизов ул һәрвакытта да безгә Әмирхан ага Еникинең әсәрләрен укырга куша иде. Чөнки аның теле бик камил, бик матур тел белән язылган һәм укучылар мин сезгә дә шулай киңәш итәм. Әмирхан аганың мөмкинлек барында әсәрләрен укыгыз. Гомәр ага Бәшировны яратып укыйм мин. Мөхәммәд Мәгъдиевне дә укыйм. Алай бусын яратам дигән әйберем юк. Ләкин менә шушы кешеләрнең әсәрләрен укырга тырышсагыз, бик әйбәт була. Үзегез өчен телнең матурлыгы өчен кирәк. Тел яза гына түгел, менә шу әдәби китаплар укыган вакытта да байый ул. Үзегез өчен кирәк. Бик урынлы сорау, бик менә күңелегездә татар теленә карата шундый борчылу бар икән. Сез милләтҗанны, сезне әтиәңез бик дөрес тәрбияләгән бала. Субханалла, монсыдан бик нык куандыра. Бар, әлбәттә, бар татар теленә яклауга, саклауга караган мәкаләләр бар. Ләкин мин аны киләчәге бетәр дип уйламыйм. Киләчәге юк дип уйламыйм, бетәр дип уйламыйм. Аллаһы бирсән, сезнең кебек менә шундый телебез өчен җан атып торган яшьләр, буыннар үскәндә, һәммәгез татар телендә сораулар язасыз. Татар телендә аралашабыз менә. Киләчәктә дә булыр, әлбәттә, русча уйлаулар, сөйләшүләр дә булыр, ләкин үзенең телен яраткан безнең милләтебез юкка чыкмаячак. Мин шуны әйтәм. Мин бик күп авыллар буйлап, бик күп чит төбәкләр буйлап биргән журналист буларак сезгә моны әйтәм. Иншалла, телебезне яраткан буын безнең барбер бар, булачак, безнең телебез бетмәячәк. Никадәр генә шомлы сүзләр сөйләнмәсен. Безнең менә кайчандыр урта яшьтә булган абый-апалар картлыкларында русча сөйләшкән кешеләрне күргәнем юк әле. Алар туган телләренә кайталар, туган теленә менә яшьлекләрендә җибәргән хаталарында аңлап, оныккан белән татарча сөйләшкән кешеләрне беләм мин. Менә бар шундый гаиләләр Балтач районында, Чуаш авылында яши, Башкортстаннан кайтып урнашкан гаилә. Мин сезгә хәзер аның исемнәрен әйтә алмыйм, кызганча каршы оныттым. Блокнотыма карарга кирәк. Алар 12 бала тәрбияләп үстерә. Ни гаҗәп, өйләрендә бер нинди затлы мебель юк. Алар ул балалар 12-сендә тәгәрәшеп, идәндә тезелешеп йоклыйлар һәм матрасларын бер җиргә иеп куялар көн тугачтан. Алар мәктәптә дә укымыйлар. Алар әйтиген дурысчалап, өйдә укыйлар, домашнее обучениедә. Ни өчен? Бердән мәктәпкә бару ерак, икенчедән әниләре шулай җайлырак күрә. Алар өендә, йортында русча бер генә сүз дә әйтелми. Интернетларда вакытлы интернетка кирип мәгълүмат туплауда билгеле бер сәгатьләрдә генә куелган. Татарча сөйләшәләр, татарча укыйлар, өйдә бер сүз русча әйтелми. Бу менә бүгенге заманда без матур яшәргә кызыгабыз, байлыкка кызыгабыз, әмма алар урта гасыр чорындагы шикелле бер нинди тәрәзәсендә шелтә элеп тормаган өйдә яшиләр, әмма алардагы менә милләт җанлык дигән нәрсә, милләтне ярату әйтеп бетергесез дәрәҗәдә зур. Мин әйтмим менә алар үрнәгендәге үк яшәргә кирәк дип, ләкин менә бу очракта телне яратуларын мин үрнәк итеп куям сезгә. Әлбәттә, тарихны өйрәнергә кирәк. Җәмгыять белемен һәм әдәбиятны, рус әдәбиятын. Башка фәннәрдә бик кирәк, чөнки мәкалә язганда математикасы да, физикасы да, чөнки физик законнарын да бик нык яхшы белергә кирәк. Аларны белмәсәң көлкеле хәлдә калуың бар. Бүтән фәннәрдә үз урынына кирәк. Белемле булырга кирәк беренче чиратта. Һәм чит телләрдә белү бик мөһим. Бүгенге заманда менә минем шикелле алай теге немец теленә со словарем сүзлек белән генә актарып утыру килешми. Без инде совет чоры балалары. Шулай да сезгә яшьләргә күбрәк чит телләргә дә игътибар итәргә кирәк, аларны белергә кирәк, чөнки бүгенге мөмкинлекләр бөтенләй башка. Мин авыл кешеләре турында язарга яратам. Үзем авыл баласы булганга микән, гыйбрәтле язмышлар турында язарга яратам. Кәсепчеләр, һөнәрчеләр минем иң яраткан темаларымның берсе. Авыл кешесенең тормышы, авыл кешесенең язмышы турында язарга яратам мин. Менә шулар язу миңа тәмлерәк. Әйтәгез булай. Сез үзегезне кызыксындырган темага мәкалә язарга тырышып карагыз. Әйттем, күләмле әсәр дидем. Ул проблеманы шишләршен өйрәнергә, проблеманы яктыртырга тиеш, тирәнтен өйрәнергә тиеш, һәм проблеманы шишләршен күрсәтергә тиеш, һәм йомгак булырга тиеш, дәлилле йомгак, һәм нәтиҗәләрдә ясарга тиеш. Сезнең фикрегез дәлилләр белән исбатланырга тиеш. Менә шуны булдырырга тырышып карагыз әле.